Фирүзә Жамалетдинова. Нәзір. Қолындағы бош бармаклары ике төрле Гөлҗиһанның. Берсен ишкә, икенчесе һәммә кешенеке кебек. Моны еш кына башкалар да сизеп ала. «Абау, күрше, бер бармагыңа ни булды синең?» дип сорыйлар. Ул ни дип җавап бирергә белмичә кыенсынып тора. Аннан эчке хисләрен басарга тырышып, уңайсызланып кына «Кискән идем, бала чакта ук инде» дип куя. Яна Гөлҗиһанның баш бармагындагы җые яңагына пычак йөзе дигәндәй әшеттереп сызлап алды. Еш кына үзен сиздереп, шулай тартышып әрни ул. Һәм күңел төпкелләрендәге кебек бөтенләйгә онытасы килгән тирән хатирәләрне яңартып җибәрә. Хәер, бармакта яман ачлыкның изе калмаса, ул булай ук гел искә төшеп тә тормас иде сыман. Онытылыр да иде. Булай менә кулыңны алга сузып, берәр нәрсә эшли башладың исә, мизгел эчендә һәммәсе күз алдында яңаргандай була. Шул мәлдә ул һаман әнисенең тавышын ишетә сыман. «Апа, ашыйсым килә! Ипи бир инде, апа!» Гөлҗиһан күзләре белән бөтен өй эчен айкап чыга. Тик ашарга яраклы берни дә калмаган икән шул. Хәзер, су китерәм мин сиңа, энем. «Су кирәкми, минем ашыйсым килә!» Әнисе бу сүзләрне инде йылый әйтә. «Ашыйсым килә!» Шуннан нишләде соң әле Гөлҗиһан? Шуннан ул өстәл янына барып басты да, нидер хәл итәргә тырышкан кешедәй өстәл тартмасын ачып карады. Ул буш иде. Югыйсә әнисе шакмаклы шикәрне төреп, шунда саклый бит. Кыз карашларын өстәл өстенә күчерде. Үрелеп чәйнекне капшады. Җиләк яфрагын киптереп пешергән чәй чәйнеге әле суынмаган иде. Самавары да буш өстәл түрендә үз тәненең җылысын ыеп утыра. Кыз тиз генә чынаякка чәй агызды да, аяк очларына гына басып, энесе янына килде. «Мә, эш!» «Минем ашыйсым килә! Ипи кирәк!» Әсхәт апасына ялварулы күзләр белән карады, һәм ике бите буйлап йомры күз яшьләре тәгәрәп төште. Аның үтереп ашыйсы килә иде шул. «Алайса нәрсә бирим соң? Шишмә суы эчәсеңме?» «Юк, ашыйсым килә! Ипи!» Яман ачлыкны ничек, тагын нинди көчләр белән басып буласын кыз белми иде. Хәтта үзенең ашыйсы килүе дә онытылып киткәндәй тоелды. Ул энесенең битен учлары белән сөртә сөйләнде. «Хәзер берәр нәрсә табарбыз. Әз генә түз, яме? Түз, энем!» Кыз яна өстәл янына юнәлде. Озак кына буш өстәлгә текәлеп уйланып торды. Аннан үткен пычакны эләктереп, стенага кадакланган ипи шүрлегенә табан китте. Аны ачып, якынайып угыйснәде. Шүрлектән куәтле булып, икмәк исе килә иде. Гөлҗиһанның тыны буылды. Үзенең дә аш казанын ныграк суыра башлагандай тоелды. Тик шүрлектә буш иде шул. Таптым. Кыз үз алдына елмаеп җибәрде һәм нишләргә җыенганын үзе дә аңламастан чоланга чыгып китте. Аларда күрше Керәшен авылыннан килгән Вера исемле укытучы кыз яши иде. Аның бер кайчанда алар өендә аерым ашаганы юк бит. Вераны аерып калдырырга Фин сугышыннан яраланып кайткан әтиләре дә рөхсәт итми. Бар чагында бәрәңгесе дә, сөт катыгы да шул уртак табынга куела инде. Гөлҗиһан белән бер сәкедә йоклыйлар да. Вакытлыча мәктәп итеп үзгәртеп ясалган кечкенә генә иске һәм тәбәнәк йортта укытып йөри ул. Хәер, Гөлҗиһан да әнисе урынына амбарга эшкә барыштыра. Аңа эш көне өчен дип бригадир амбар кенәгәсенә беленер-беленмәс нәзек кенә таяк куя. Шуны Труддин дип атыйлар. Әнисе тик торып тук булмассың дияргә яратса да, бер дә туклык килер көннәр күренми әле. Укытучы Вераның бер өстенлеге бар. Аңа айга ярты пот ын бирәләр. Кайчакта борчак, кайчакта соя, еш кына арыш ыны була ул.
Вера ял көннәрендә шуны өйләренә алып китә дә ипи салып килә. Түгәрәк икмәкне 6 көнгә теш ашарга җитәрлек итеп 6-га бүлеп, кат-кат тастымалга урап, чыландагы агач кисмәгешенә урнаштыра. Менә шушы кисмәгешендәге тастымал исенә төште дә инде Гөлҗиһанның. Кыз сөенештән елмаеп җибәрсә дә, агач кисмәк янына чыгып баскач куырылып, шумланып китте. Урлашу була түгелме соң бу? Әбисе аны кеше әйберенә кул сузганнарга мәңгелектә мух дип куркытып кына тора. Менә инде ул мәңгелектә мухка да ризалашырга җыенамы? Юк, Аллам сакласын. Кыз кире борылды. Ишек янына якын килеп тыңланып торды. Анда энесе бер үзлексез кычкыра, шыңшы йылы иде. Ашыйсым килә! Кыз пычак сабын кыса төшеп тотты. Шул мәлдә әллә кайдан җил чыгып, чыланның тәрәзә капкачларын шапылдатып япты. Булай гына да түгел. Гүя ул тәрәзә капкачларындагы ярыкларга ябышып сызгыра ук башлады. Гөлҗиһанның кыты очты. Тик ишекнең ичке ягындагы тавыш аның күңелен күбрәк яралый. Һаман ялгыш адымга этәрә иде. Гөлҗиһан кисмәктән төргәкне ипләп кенә алып итәгенә куйды да тастымалны туздырып җибәрде. Бөтен чылан хуш искә күмелде. Ул борын канатларын кыймылдатып, үз сулышын үзе ишетерлек итеп иснәде. Һай, тәмле иде дә соң икмәк исе. Тәмле иде. Их, бер генә мәртәбә булса да туйганчы ашыйсы иде бит ипекәйне. Кыз пычагын икмәккә якын ук китерде. Һәм кәгазь калынлыгы гына итеп кисә башлады. Кулы гына түгел, аяк бармакларына кадәр калтырана иде. Үзең кичер, Ходаем, үзең кичер, дип пышылдады иреннәре. Шул чакта әллә ни булды. Мизгел эшендә үткән пычак кулыннан ышкынып китеп, баш бармагының өске ягына килеп тиде. Киселдән издән кан бәреп чыкты. Кыз як-ягына каранды. Әнисенең сыер имиләрен сөртә торган чүпрәгеннән башка бармак бәйләрдәй бер ни күренмәде. Гөлҗиһан кулын тиз-тиз шул чүпрәккә урады. Аннан кәгазь калынлыгы киселгән икмәкне кисмә капчыгы өстенә куеп, тастымалдагысын яхшылап төрде дә үз урынына салды. «Апа, ашыйсым килә! Апа!» дип үз-үзенә сөйләнеп яткан энекәше аның кулына үрелгән көенчә елмайды. «Тизрәк аша, кеше күрмәсен», диде кыз шыпырт кына кисәтеп. Узак итеп ашарлык түгел иде шул ипи телеме. Шулай да аш энесе аны берничә кат чәйнәп йотып куюга шыңшудан туктады. Иреннәрен ялаштырып ятты да изрәп йокыга талды. Кыз энесен жәлләү хәсрәтеннән кытылса да, караклык бәласыннан әле кытылмаган. Ул инде өйдәгеләрнең һәм Вера апасының гадел хөкмен көтә иде. Шунлыктан иреннәре тәмам кипшереп бетте. Җитмәсә, кисек бармак та сулкылдап сызлавында булды. Чүпрәк ураган кулына караган саен йөрәге очар кыштай талпына башлый. Күзләре әшетә. Куллары калтыранырга тотына иде. Ни дип әйтер инде ул хәзер Вера апасына? Кишен гаилә җыйналды. Укытучы Вера апасы да кайтты. Ул гадәттәгечә мәктәпкә балалар җыеп килгән хәбәрләрне сөйләде. Алар һәммәсе ачлык турында иде. Үзе укыткан балаларның берсе кичтән күрешергә кергән икән. Тегеләр кыймак пешергәннәр ди. Кыймакның бит бер хәерсезлеге бар. Исе хәттәр чыга. Аш бала ишек төбендә бәлки миңа да бирерләр дип тора икән ди. Дәшүче юк та юк. Бер дә аптырап калмаган балакай. Безнең кыстыбай сезнең кыймагыгызны урып та бирми дигән дә чыгып та киткән ди. Гөлҗиһанның күзләренә яшь тулды. Нигә елыйсың дип сорады аңардан Вера апасы. Теге кызны жәллим дип җаваплады Гөлҗиһан. Малай кеше ул, кыз түгел диде укытучы. Шунда аның Вера апасына бөтенесен баштан ук сөйләп бирәсе килде.
Менә әйтәм дип, тел очына сүзләрне җыеп кына бетерә кыз. Кинәт әллә нишли, теле кермәкләнә, тәмам уй башлый, бер потлы гер асып куйганнар диярсең. Ярты төнгәчә ул сәкедә әле бер ягына, әле икенче ягына әйләнгәләп, туктаусыз тәрәзәгә шакыган җил тавышын тыңлап, йөткеренеп ятты. Укытучы әллә ничә кат уянып, "Нигә йокламыйсың син? Тамагың ачтымы әллә?" дип сорады. "Юк, ачмады", дип алдашты кыз. Менә иртән укытучы апасы төшке ашка дигән ипиен алырга чыгар да, аның киселгән булуын күрер. Тәвәккәл таш яра, таяк баш яра дигәннәре миңа карата әйтеләдер инде мөгаен дип уйлады кыз. Әле бүген түгел, иртәгә җавап бирәсе икән, кызның эшенә тәмам ут төште. Тик укытучы әллә сизмәде, әллә сизеп тә сиздермәде. Бу хакта сүз кузгатмады. Бу вакыйгага еллар үтте. Гөлҗиһанны да башлангычта Вера апасы укытты. Мәктәпкә алар һаман бер йорттан чыгып киттеләр. Инде авылга яңа мәктәп төзеп куйдылар. Яңа чырга килешле итеп салынган 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, авылдашларына ияреп, Гөлҗиһан Таҗикистан якларына китеп барды. Аны татар кызы икәнен белүгә турыдан-туры шәһәргә мәгариф бүлегенә юлладылар. Автобус тукталышында гына булып чыкты ул оешма. Кыз һич авырлык күрмичә генә барып керүенә бераз гаҗәпләнеп тә куйды. Аңа чәчләрен артка тараган чандыр гына ир-ат бер генә сорау бирде. "Аттестатың бармы?" "Бар." Кыз кыяр кыймас кына кулындагы таныклыкны сузды. "Әйбәт, дип сөенечле елмаеп, башын кашып торды да, кызның кулына адрес язып тоттырды ул. "Кышлакка укытучылар кирәк иде", диде. Кәмәр кышлакка ул менә шулай килеп эләкте. Гөлҗиһанны бакчалары тулы өрек, йөзем, тут куаклары иркенәеп үсеп утырган үзбәк гаиләсенә бер әби белән бабайга фатирга урнаштырдылар. Аларның үзләре белән яши торган Гөлҗиһан яшендәге оныклары да бар икән. Ул Гөлҗиһанның укучысы булып чыкты. Карт белән карчыкның Гөлҗиһаннарның авылындагы өйләрендәге кебек чыланнары, шунда ук агач кисмәкләре дә бар. Һәм аннан ләвәшне бөтен кешегә дә алырга ярый иде. Бәхеткә ачлык чырлары үткән иде инде. Әнә шунда аңа әллә нәрсә булды. Күз алдына Вера апасы килә дә баса. Йокларга ятса, күзен йомарга курка. Шерем итеп алганда да авылдагы өйләрен күреп уяна. Һаман чыландагы агач кисмәктән түм-түгәрәк ипине кемдер кисеп алган имеш. Көннәрдән бер көнне кызга хат килеп төште. Әнисе укытучы Вераның инде үзләрендә тормавын, аны бер урманчы егет яратуын, өйләнешеп, мәктәп өендә яшәп ятулары турында язган иде. Кыз хатны күкрәгенә кыскан көенчә Вера апасына Аллаһыдан бәхет сорады. Йылы-йылы сорады ул. Әллә нинди туганлыкка тиң бер җеп, бер язмыш җибе аларны әле һаман да бергә бәйләп тора иде. Кыз шунда аралар ераклыгына бер үртәлсә, тиз генә кайта алмаячагын чамалап, тагын бер кат үртәлде. Тик гомер бары бер агым сулар кебек ага икән шул. Мәңге онытылмастай тыелган вакыйгалар да ераклаша, сулкылдап торган яралар да әкренләп төзәлә икән. Гөлҗиһан да хәзер инде бармак өстендәге пычак уйган җигә ачлык фаҗигасы түгел, балалык шуклыгы итебрәк карый. Тик бер ничектә ул җый үткәннәрне бөтенләйгә онытырга ирек бирми иде. Инде үзе дә Таҗикстандагы татар егетенә кияүгә чыкты. Шәһәрдә яши башладылар. 2 кызлары һәм уллары туды. Бер җәйдә алар гаилә белән бергәләп авылга кайтырга җыендылар. Гөлҗиһан бөтен туган тумачага бүләкләр алырга дип шәһәр базарына чыгып китте. Шәһәрнең үзәк базарында җаның теләгән бөтен нәрсә бар. Әнисе әйтмешли, атаң белән анаңны гына таба алмассыңдыр. Гөлҗиһан чакрымнарга сузылган аллы-гөлле җитәрәтләр буйлап
әллә ничә кат үтте. Төргәк туқымалар өелеп торган өстәлләр янында озаккарак тукталды. Аның әнисенә һәм дә Вера апасына килешле, хуш китәрлек матур ситсы күлмәк сайлыйсы килә. Бу хакта әлегечә беркемгә дә әйткәне юк. Тик күңеле моны 1000 мәртәбә ишеткән инде. Ниһаять, тынычлык килер дип микән, бөтен тәне буйлап куаныч тарала иде. Базардагы халыкның рухына бер төрле күтәренкелек өстәп, талгын гына агылган моңнарга кушылып, ул вакыт-вакыт биегәндә итеп, гәүдәсен уйнаткалый атлады. Әлбәттә, табачак ул Вера апасын күккә күтәрерлек туқыманы. Моңа тамчы да шиге юк. «Килең монда, кыйммәт сорамыйм», дип чакырды аны шунда бер үзбәк карты. «Алың әйдә, килең». Гөлҗиһан үзе дә сизмәстән үзбәк карты каршысына килеп басты. Ул сата торган туқымалар чынлап та күзне одаштырыр дәрәҗәдә җитәләр иде. Хатын аларны һәммәсен бер кат сыйпап чыкты. «Бүләккәме, нәзерең бармы?» дип сорады карт сатучы, нидер сизенгәндәй. Хатын аптырашка калып, аның күзләренә карады. Аннан гаепле кешедәй карашын бармагындагы җөйгә күчерде дә, «Нәзерем бар», дип җавап бирде. «Үлчәгез, 3 метр итеп менә шушысын. Роза чәчкәлесен. Туктагыз, күлмәк чыгарлыкмысың әле?» «Чыга, иңе киң аның». Күлмәклек ситсыны ул нигәдер шушы карттан сайлады. Гап-гади, ак җирлеккә җете чәчкәләр кыелган туқыманы үлчәтеп алуга өстеннән таулар төшеп киткәндәй булды. Ни гомерләр уйлап йөрде бит ул бу хакта. Хәер, изге эшнең иртәгесе дә яхшы диләр бит. Энесе Әсхәтнең дә авылда чырына туры килде аларның кайтуы. Ул инде чит илдә яши, хәрби кеше, учучы. Аның да яллары бик сирәк була. Менә шунда ул беренче мәртәбә яраткан энесенә Вера апасының кәгазь калынлыгы гына икмәк телеме турында сөйләде. «Әйдә, янына барып килегенем. Минем аңа нәзер бүләгемне дә тапшырасым бар», диде Гөлҗиһан. Алар җәяүләп кенә кичке сукмактан мәктәп өенә атладылар. Сукмак буендагы бәбкә үләннәрен иркәләп, әкрен генә йомшак җил исә. Гөлҗиһан җил җылысын тоеп, йортларның тәрәзә капкачларына күз ташлап алды. Җил бу юлы аларны ябып кую түгел, кымшатырга да җыенмый. Ул ап-ак рамнарны, пыяларын сыпыра үтеп, ниндидер шатлык өләшеп йөргәндәй тоела иде. Чөнки инде җил кыйбла ягына борылган. Димәк, көннәр тагын да җылытачак әле. Укытучы Вера өстәлгә фото рәсемнәр туздырып салган да, кичке иңгер яктысында шуларны карап утыра иде. Ишектән килеп кергән кешеләрне ул танымыйча гына эндәште. «Кунаклар килә диимме?» «Исәнмесез, Вера апа? Без әле бу». Хатын күзләрен кыса ишек ягына атлады. «Кемнәрсең сез? Танымыйм бит». Гөлҗиһан аңа каршы әкрен генә якынайып, укытучыны кочаклап алды. «Абау, әллә күземә күренәсеңме?» «Гөлҗиһан, син түгелмесең?» «Мин, Вера апа, мин». «Монысы?» Ул күзләрен тутырып, хәрби киемдәге әзмәүрдәй гәүдәле иратка карап торды. «Монысы Әсхәт була, Вера апа». «И, рәхмәт төшкерләре. Әйдәгез, үтегез. Ничек булды бу хәл? Ничек искә төшердегез сез мине?» диде ул аларның инде икесен бер юлы кочаклап алып. Өстәл янында чәй эчә, алар шактый озак хәтирәләр яңарттылар. Гөлҗиһан шунда сумкасыннан нәзер ситсасын чыгарды да Вера апасына тоттырды һәм җөй изе калган сул кул бармагын аның күз каршына ук китереп, «Вера апа, минем сезнең алда бик зур гаебем бар бит», диде. «Гафу итегез инде сез мине. Менә күрәсезме пычак изен? Шүт кенә өзеп төшермәдем шунда.
нәзек булып калды менә ничек. Укытучының күзләре зурайып китте. Нинди гаеп? Ни сөйлисең син, Гөлҗиһан? Вера әле бармакка, әле Гөлҗиһанның күзләренә карады. Һич ни хәтерли алмады. Мин теге чыландагы агач кисмәктән сезнең ипиегезне урлаган идем. Шунда кистем бу бармакны. Әсхәтнең бик тә ашыйсы килде, Вера апа. Елауына чыдый алмадым. Бу күлмәклек шушы икмәк өчен сезгә нәзерем минем. Укытучы Вера урыныннан сикереп торып ук басты. Олар ана белән кыз кебек берсен-берсе кочаклап бик озак яшь түктеләр. Укытучы апасы Гөлҗиһанның битләреннән агып төшкән яшьләрне учлары белән сыпырып алды. Үзе һаман: "Ни сөйлисең син, Гөлҗиһан? Мин бит сездә 10 ел яшәдем. Мин бит сезнең табында чит кеше булмадым. Рәхмәт игелекле әтиең белән әниеңә", дия яшькә манчылып бетте. Аннан ситсы күлмәклекне бер ара күкрәгенә кысып торды да урындыкка куеп туздырып җибәрде. "Шул кадәр зур бүләк алып кайтмасаңсың, сез бит миңа үзегез бүләк", диде. "Балаларыбызга гына түгел, оныкларыбызга да ачлык күрергә насыйп итмә, Ходаем", дип теләк тели киярмен, Гөлҗиһан. Күрде инде ул чакта безнең башлар. "Булган эш, булган инде. Әйдәгез, чәйләр суына", диде шунда Әсхәт хәрбиләрчә кырыч тавыш белән. "Ходай үзе кичерсен безне". Гөлҗиһан энекәшенә таба борылып елмаеп куйды. Ярата да инде ул энекәшен. Үзе карап үстергәнгә дә шулай якындыр мәгаен. Яныннан бер адым да ерагаясы, җил дә тигезәсе килми иде шул. Аңа пешәнгә барырга кирәк. Тик йоклап яткан Әсхәтне кая илтәсе? Өйдә ялгызын гына йоклатып калдырырга да курка. Уяныр да, куркынып калыр дип фикер йөртә. Кызның башында шундук бер уй пайда булды. Бакчада кура җиләкләре төбендә бик ышык урын бар. Менә шунда алып чыгып куясы. Кыз бишмәтләрне көчкә сөйрәп чыкты. Алар тәмам җирдән сөйрәлә килделәр. Бу хәлсезлеге аның ачуын кабарта, кеше юклыгын тойган мәлдә аңа шундый читен була иде. Тырыша-тырмаша ул аларны куаклар астына җәйде дә энекәшен алып килеп салды. Хәл җыяр өчен үзе дә янына ятып торды. Биектә, зәп-зәңгәр күктә ап-пак болытлар йөзә иде. Болытларны кыча дәү кояш елмая. Аларга бу дөньяда бик рәхәттер кебек тоелды. Мөгаен ашыйсы да килмидер дип әйтеп куйды кыз шунда. Аннан энесе уянганча ашыгырга кирәк дип олыларча җәһәт атлап, уфалла арбасын тартып болынга таба китеп барды. Эләкте дә соң бакчада йоклатып калдырган өчен әнисеннән. Шуннан ул башта арбага энекәшен утыртып, пешәннең мулрак булып үскән урыннарын карап кайтырга гадәтләнде. Юлда тирәк күрше очраганда Әсхәтне үртәп, битеннән йомшак кына чиметкәлиләр. "Ат булмаса, ишәк тә ярыймы? Әйдә, бераз җәяүләп тәпилә", диләр. Кыз алар әйткән сүзне колагына да элми, чөнки ул белеп тора, энесенә нәкъ менә шулай ошый төшә. Ул Әсхәтне өйгә кайтарып куя да, яңадан чалгысын алып барып, ашыга чабып, төяп кайта торган булды. Хәлсез куллары белән селтәнсә дә, чапкан җирләре тәмам пәләшләнеп, яп-ялангач булып кала иде. Эш каты булса да, тырышкач йомшый дияргә ярата шул әнисе. Әлбәттә шулай, монысын ул үзе дә белә. Әлегәчә бер катта җиңелеп калганы юк бит әле. Эшне ашыгып эшләве өйдә ялгызы гына калган энесе янына тизрәк кайтасы килүдән иде. Укытучы апалары һаман өстәлгә тәмтемнар тезде. Кая утыртырга, ни белән сыйларга белмәде. Пәрәмәчләрем пешеп кенә чыкты. Җитешегез әйдә дип, түбәләмә өелгән тәлинкәне табын уртасына китереп куйды.
Утырыгыз зинһар, Вера апа, диде Гөлҗиһан. Табынга ни генә куйсагыз да, чыландагы теге икмәк телемен алыштыра алмас барыбер. Өчәүләп янә бер кат моңсу гына елмаештылар. Кая, бу ипиләр катып киткән икән. Җибетеп бәрәннәргә чыгарып бирим әле, дип куйды кызы Гөлзәйнәп өстәлгә күзе төшеп. Гөлҗиһан карчык тиз-тиз өстәл янына килеп басты. Бирми тор, кызым, үзем ашап җибәрәм мин аларны, диде ул сабырлык белән генә. Катып киткәннәр бит инде алар, әни. Ничек ашамакчы буласыңдыр? Кызы аңа гаҗәпләнеп төбәлде. Шәйгә маны башармын. Ул ике куллап өстәлдәге ипигә үрелде. Шул мәлдә аның инде күптән, бик күптән төзәлгән җиле нәзек баш бармагы үзен сиздереп тартышып алды. Ул сүзләрен янә йөрәк авазы белән әйтте. Сөткә маны башарга да була әле, кызым. Бәрәннәргә пешән салсаң да җитеп торыр бүгенгә. Гөлназ Нәүмәтова укыды.